Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху, кардәшләрем. Рамазан аена бары тик 7 генә көн калды. Шушы 7 көнне тагын да яхшырак әзерләник. Бүген бер хадис укырбыз иншалла. Әйткән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям: "Инна фил җаннати бабай юкалу лаху ар-райян." Чынлыкта җәннәттә бер шундый ишек бар, аның исеме Ар-Райян. Ядхулул ядхулу минху саимуна яумал кыямати. Кыямәт көнендә шушы ишек аша ураза тота торган кешеләр керәләр. Ла ядхулу минху ахадун гайрухум. Ләкин алардан башка бу ишектән беркем дә керми. Ягъни изге кеше булсалар да, җәннәткә керсәләр дә, бу ишек аша керә алмыйлар. Башка ишек аша керәләр. Ләкин бу ишек ураза тота торган кешеләр өчен махсус. Барыбызга да Раббыбыз Аллаһ кыямәт көнендә шушы Ар-Райян ишеге янына килеп җиткән вакытта үзебезнең уразалар белән сөенергә насыйп итсен һәм шушы ишектән бөтенебезгә керергә насыйп әйләсен. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.